Хан. Классташ. Шарлак газетасына рахмат. Эшләүчеләргә рахмат, Рузилә сиңа рахмат, Абдулфатка салам. Рахмат, Җавид. Матур сүзләрең өчен. Сиңгел шундый булдың инде. Молодец. Кояса инде электр. Җавид Юрий туарылгандыр ул. Менә шушылай булам, хискә биреп. Кабаттан Зәйнәпкә куйдырды өчен. Эмоция не. Блещет. Перевод. Ой, через... Сен тикшердә аласың. Инде дип каты узак кына утырды. Тоттар сүзен искә төшү. Ой, җылмая Җавид. Булай. Юк, син әйтмә, куй, ышкын. Опустила. Бер опускать та. Тукта. Булган бизгә. Бара, биятини. Нормально. Ничек сезнең тормыш хәлләрегез? Аллага шөкер. Тормыш хәлләре Аллага шөкер. Менә әле һаман да әле яшьләр арасында яшьләр чәкинем белән, дәрт белән янып яшәгән чак. Бер дә әле картаярга ашыкмыйбыз. Кемнең картаясы килә картайсын, әмма ләкин безнең йөрәк һаман да 18-дә. Бу чынлап та шулаймы? Әй, матур сүз өчен генә әйтәсезме? Юк. Без алдаштырбыз. Күңел бездә. Әгәр дә кешенең күңеле яшь икән, ул бер вакытта да картаймый. Һәм паспортыңа карарга кирәк. Вот. Һәм бер-береңне һаман да яратып, хөрмәт итеп, Һәм әлбәттә мәхәббәт булырга тиеш. Шәшиләр. бәхетләр, сезгә бәхетләр. Ruzilә bizning chirabik motoyitlar yoqdashimiz. Yoqdashim to'yis. Evet abi yanada bo'lib. Imom bizasi. Sultan Yamarış. Arşaga Kırtabiga salam aytamiz. Yaşasın eyde türünüp nazga. Kim aldır indi tutan razga. Ey ömür. Qabalandırma. Tau jimerlik kişin barında. Vakit vermeye yaşat kalırlar. Ey ömür, nigesin bik az diye kişiге bir şemetim ут alırga kirgen kibik yakın kurşuga. Җавид абыйның үзе язган шигыре бу, кул чабыгыз. Ая. Алкышла.